Эфирден алықлар вақытта студияда Алсын Нұриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Пышырақ һәм зур күлләүкләр. Әлмәтләр нашар юлга зарлана. Эта проблема очень сильно сказывается, особенно на людей, которые пешком ходят. Невозможно пройти, грязь, слякоть. Истә қалырлық дәрес. Бөгілмәдә ғаилә қиммәтләре турында сөйләделәр. Түгәрәк истәл кысаларында гаилә кыйммәтләре һәм гаиләдә мөнәсәбәтләрне инде булырга тиеш шул турыда сөйләшәчәкбез. Кирәкле мәгълүмат алдылар. Азнакайда наркомания һәм ВИЧ инфекциясын профилактикалау буенча конференция узды. Хәзер инде менә шундый закладчиклар дигән проблема, шундый правонарушение барлыкка килде. Балаларыбыз безнең шундый начар эшкә керәләр. Урсалда яшәүче Сәйит Булатов урамында торучылар көн сайын начар юлдан узарга мәҗбүр. Җәяү түгел, машина белән дә үтүе җиңел түгел диялар. Тагын көз җитте, пычрак һәм зур күлләүкләр барлыкка килгән. Проблема янәдән өскә чыккан. Хәбәрчебез Алса Әхмәтҗанова җирле халык белән очрашып кайтты. Сүз аңа. Сәйит Булатов урамында яшәүчеләр безнең телекомпанияга инде икенче тапкыр мөрәҗәгать итәләр. Аларның төп проблемасы шушы урамдагы начар юл. Алар үз көчләре белән акча җыеп шушы урамга таш җыеп караганнар, ләкин файдасы булмаган. Шуңа күрә инде хәзер аларның көз ае иң авыр сезоннарның берсе булып шатлана. Бу урамны төшерү вакыты да яңгырлы пычрак вакытка туры килде. Кадрлардан күренгәнчә, пычрак аша юлның юл икәнен дә күренми. Гаять зур күлдәвекләр һәм төгәл юл чикләре булмау вазгыятьне тагын да җитдирәк итә. Бу юлдан бит көн саен 4 урам Булатов, Закирова, Фәйзи һәм Солтангалиев урамнарындагы яшәүчеләр уза. Бу 60 йорт дигән сүз. Состояние наших дорог очень неудовлетворительное. Реакции не было на данную проблему. Мы всем районам скинулись. Сами засыпали щебенку. В общем, это было в июле. Сейчас мы можем наблюдать, как это выглядит. От щебенки ничего практически не осталось, от слова совсем. Эта проблема очень сильно сказывается, особенно на людей, которые пешком ходят. Невозможно пройти, грязь, слякоть. Транспортлары булмаганнар өчен эшләр тагын да катлаулы. Өлкән яшьтәгеләрдә мәктәпкә баручы балалар да көн саен пычракны таптарга мәҗбүр булган кешеләр. Кибетләр, дарухана, мәктәпләр һәм балалар бакчалары якында гына түгел, шактый барасы бар, дип зарлана җирле халык. Халык һаман өметләнә урамнарында кешечә юл ясалыр дип. Когда дорогу ремонтируют, нужно продумать ливневку. Вот это место у нас там вот дом построили, а дорога получилась ниже. Поэтому прежде чем дорогу капитально ремонтировать, надо, чтобы сделать ливневку вдоль дороги. Иначе она каждый раз все это будет смывать ливневые воды. Вот основное. И вот у нас соседи, вот, у кого машин нет, ходят каждый раз, не могут пройти. Я тоже один раз пошел пешком на днях. Утонул тоже, еле прошел в магазин. Бу урамда яшәүчеләр безгә быел җәй көне мөрәҗәгать иткәч, без җирле башкарма комитетка мөрәҗәгать иттек. Анда 2025 елгы юл эшләре планына Булатов, Закирова, Фәйзи һәм Солтангалиев урамнарының юл өслеген ремонтлау чаралары кертелмәү турында җавап алдык. Күрсәтелгән урамнарны ремонтлау чаралары киләсе чорга юл эшләре планын формалаштырганда каралачак диделәр. Бу юлы да кызганычка каршы тынычландыра торган җавап юк. Быелдан башлап халыкның урап узу мөмкинлеге бар. Бу урамнардан ерак түгел быел асфальт салынды. Җирле халыкка үз урамнарында юлларны ремонтлаганчы әйләнеп йөрергә туры киләчәк. Алса Әхмәтҗанова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч Хәлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә гражданнар хәләте актын теркәү бүлегендә гаиләгә ярдәм төбәк проекты кысаларында әһәмиятле диалог дип аталган түгәрәк өстәл булып узды. Чарада Татарстан министрлар кабинетының ЗАГС идарәсе башлыгы Эльвира Әхмәтова һәм шәһәр мәктәпләренең өлкән сыйныф укучылары катнашты. Бу хакта тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айсылу Миңнебаева материалында.
Түгәрәк өстәл артында сөйләшү, иң мөһиме гаилә кыйммәтләре, гомумән тормыш турында. Анда 1-нче, 3-нче, 6-нчы, 9-нчы мәктәп һәм 14-нче гимназияның өлкән сыйныф укучылары катнаша. Алар өлкәннәр белән бергә гаиләдәге конфликтларны кисәтү һәм гаилә союзын саклау темасына сөйләшү алып баралар. Һәр укучы үзенең гаилә традицияләре белән кунакларны таныштырырга тырыша. Узнать что-то новое. Мин бирегә гаилә кыйммәтләрен искә төшерү максаты белән килдем. Мин үз тормышымны гаиләдән башка гомумән күз алдына да китерә алмыйм. Безнең үз традицияләребез дә бар. Һәр шимбә саен без мунча көне уздырабыз. Гаиләбездәге бар кеше җыела ул көнне. Түгәрәк өстәлне ЗАГС хезмәткәрләре оештырган. Аларның максаты яшүсмерләрдә гаилә кыйммәтләрен формалаштыру, үз гаиләң өчен мәхәббәт һәм горурлык хисе тәрбияләү, ата-аналарга карата ихтирамлы мөнәсәбәттә булу, гаилә тарихына, тамырларына карата кызыксыну һәм ихтирам үстерү. Без бүген Бөгелмә ЗАГСының бинасында бик матур бер чара үткәрәчәкбез. Ул балалар белән мәктәптә укучы 10-нчы, 11-нче класс укучылары белән мөһим сөйләшү дигән түгәрәк өстәл. Түгәрәк өстәл кысаларында гаилә кыйммәтләре һәм гаиләдә мөнәсәбәтләрне инде булырга тиеш шул турыда сөйләшәчәкбез. Гасановлар гаиләсе иң түрдәм. Аларның гаилә берлегенә 50 ел тулган. Гаилә башлыгы һәм аның тормыш иптәше үз тормышлары, тату гаилә серләре турында сөйләделәр. Каждый человек должен построить дом. Һәр кеше йорт төзергә һәм бала үстергә тиеш. Сезгә карыйм да, барысы да шулай булыр дигән өметтә калам. Иң азакта Гасановлар гаиләсенә Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты ЗАГС идарәсенең рәхмәт хаты тапшырылды. Эльвира Әхмәтова шулай ук барлык катнашучыларга да рәхмәт белдерде һәм гаиләнең тормышта беренче һәм төп мәктәбе булуын ассызыклады. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Белгәнебезчә, наркомания ел саен меңнәрчә кешенең гомерен өзә. Рәсми статистика буенча Россиядә халыкның 11% психоактив мәддәләр куллана. Наркоманның уртача яше 16-18 яшь. Наркотикларга хәвефләнгән кешенең сәламәтлегеннән генә түгел, эшеннән, якыннарыннан да мәхрүм калу куркынычы бар. Шулай ук рәшәткә артына эләгергә мөмкин. Наркотикларны пропагандлау белән көрәш бүген дәүләт сәясәтенең өстенлекле юнәлешләренең берсе. Моны 2025 елның 1 сентябреннән интернет шилтәрендә наркотикларны пропагандлаган өчен җинаять җаваплылыгы билгеләнүе раслый. Күңелсез хәлләрне булдырмый калу максатыннан җөмһүриятебездә аңлату агарту чаралары даими алып барыла. Шушы көннәрдә Азнакай шәһәренең 1-нче урта гомуми белем бирү мәктәбе базасында да наркомания һәм ВИЧ инфекциясын профилактикалау буенча конференция узды. Чара яшь буынның сәламәтлеген һәм иминлеген саклау максатыннан алып барыла торган чиста буын киң масштаблы бердәм операция кысаларында оештырылган. Җитди сөйләшүгә Үзәк район хастаханәсе һәм Ичке эшләр министрлыгы вәкилләре дә чакырылды иде. Теманың дәвамы коллегаларыбыз сюжетында. Наркомания һәм ВИЧ инфекциясының таралуына каршы тору мәсьәләләренә багышланган мөһим чара укучылар арасында психоактив мәддәләр куллануны профилактикалау дигән исем астында узды. Аның актив катнашучылары укытучылар һәм укучыларның ата-аналары булды. Хәзер инде наркоманияның проблемалары элекке заманнан килгән проблемалар хәзер тагын да безнең Россиябездә һәм республикада да бик актуальләшеп бара инде. Хәзер инде менә шундый закладчиклар дигән проблема, шундый правонарушение барлыкка килде. Балаларыбыз безнең шундый начар эшкә керәләр. Без инде бер кая да эләкмәбез. Безгә инде моның өчен яшь булгач, нинди наказание булмас дип уйлар. Шундый бәләгә эләкмәс өчен безнең балаларыбыз biz инде бу конференцияда аңлату эше апарыр өчен шушы чараны оештырдык. Утырышта шулай ук район үзәк хастаханәсе табиблары да катнашып, үз чыгышларында ВИЧ инфекциясының эпидемиологик ситуациясе, йоктыру юллары һәм аны профилактикалауның төп чаралары хакында сөйләде. Ичке эшләр бүлеге хезмәткәрләре үз чиратында наркотик мәддәләрне куллану һәм тарату өчен юридик җаваплылык, шулай ук наркоманияның шәхес һәм җәмгыять өчен җимергеч нәтиҗәләренә игътибар итте. К сожалению, не все родители дают согласие. Тоже возникает вопрос. Они заявляют о своих конституционных правах, но забывают, что тем самым они могут допустить своего ребенка. Спикерлар белдергәнчә, мондый профилактик әңгәмәләр балалар һәм яшьләр өчен куркынычсыз мөхит тудыруда мөһим адым булып тора. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Престиж эстрада заманча бию студиясының әкиет группасы Россияның ең күчле коллективлары арасында жеңушілер кубогы халықара конкурсында бірінші орынны яулады. Башта түркім Санкт-Петербургта Невский проспект конкурсында сойлап алу этабын өтті. Елінің ең күчле 100 команд сіретіне кірді. Һәм Сочида суперфиналға шақыру алды. Онда да алар біздің шәһәрне лайыклы тәқдим иттілер. Биюшілер білән хәбәршібіз Алсы Ахмеджанов аралашып қайтты. Әлеге биюне бу төркем кызлары масштаблы бәйгегә 2 атна кола куйган. Чарада бию премьера булган. Шуңа да карамастан коллектив искиткеч тамаша булдырып, жюри күңелен яулаган. Аларның хезмәте, иҗади һәм биюгә дәрте үз җимешләрен бирде. Һәм алар лаеклы җиңү белән кайттылар. Бу казаныш үҗәтлек һәм талантның уңышка ничек китерәчәгенең ачык мисалы булып тора. Для начала было волнение, так как мы этот танец везли в первый раз. Мы его поставили за 2 недели до конкурса. И когда я услышала, что у нас первое место, я, конечно же, была рада. Ведь все эти труды были не зря. Престиж студиясендә әкият төркеменең күп кенә кызлары кичкенәдән үк бию белән шөгыльләнә. Мондый иртә башлангычлар хореография сәнгатендә булачак уңышлары өчен ныклы нигез сала дип таныйлар кызлар. Я хожу на танцы с 4 лет, и сегодня у меня день рождения. Мне исполнилось 11 лет. Я люблю свой коллектив. Это уже как моя вторая семья. Мин биюче кызларыма ышанам, ди тренер Адель Ябарова. Аларның уңышлары белән горурланам, ди ул. Ул аларның биюче буларак кына түгел, шәхес буларак та үсүләрен күрә. Ә мондый масштаблы конкурста җиңү аларның тырышлыгын тану гына түгел, бию карьераларында яңа горизонтлар ачу мөмкинлеге дә. Когда мы услышали, что мы заняли первое место, стали лауреатом первой степени. Бездә беренче урын икәнен ишеткәч, һәм ябык грант бәйгесенә чакыру алгач, без бик бәхетле идек. Без шул кадәр көч алдык бу чарадан, мотивациябыз шул кадәр артты. Без һичшиксез алга барабыз һәм яңа биеклекләрне яуларбыз дип ышанып калам. Что мы не будем останавливаться, обязательно будем идти вперед и покорять новые вершины. Алсы Ахмеджанова, Рафаэль Сайфин, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда Роба битва деген республика ярышлары узды. Мондый бәйге районда инде 3-нче тапкыр уза. Һәм ул яшьләрнең техник фәннәргә булган кызыксынуын тагын да үстерә. Якын киләчәктә илебездә креатив һәм перспектив инженерлар үсеп килүен исбатлый торган чара булып тора. Яшь техниклар катнашында узган мавыктыргыч бәйгене безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Ярышларда республиканың 9 шәһәр һәм районнарыннан килгән 15 команда составында барысы 55 укучы роботлар төзү һәм программалаштыру үзлекләрен күрсәтте. Араларында тәҗрибәле балаларда, әле тәүге кабат килүчеләр дә бар. Әнвәр Кондратьев Мөслим районыннан. Мин беренче иттереп чыгыш ясадым. Мин уже 3 ел техникага йөрим. Миңа ул кызыклы, мин әйбер җыярга яратам. Минем монда күп дусларым. Мин теге елларны Ознакайга килгәнем бары уже. Теге елны беренче урын алып кайттым. Сәйит Арсланов Ознакай районыннан, ул шәһәрнең 8-нче мәктәбе укучысы. Сегодня я участвую в республиканских соревнованиях. Миңа робот түгәрәгенә йөрү бик ошый. Бүген Ознакай районы өчен чыгыш ясыйм. Мин 4 җиңү яуладым. Берсе республикада, калганнары муниципаль этапта. Все остальные муниципальные.
Роботларның авырлыгын үлчәп җирәбә салганнан соң республика күләм ярышларга старт бирелде. Ярышлар 3 мәйданчыкта бара, аның икесендә йөк тарту буенча сынашалар. Әлеге мизгелләрдә без шуны күзәтәбез. Йөкнең авырлыгы 1900 граммнан артмаска тиеш. 3-нче мәйданда роботлар чын мәгънәсендә бил алышты. Биредә уенга 1 минут вакыт бирелә. 30 секунд узгач уртада люк ачыла. Робот көндәшен чокырга этеп төшерергә тиеш. Азнакай шәһәре балалар иҗаты үзәге директоры Раушания Хәсәнова сүзләренә караганда, республика дәрәҗәсендәге мондый ярышларны үткәрү Татнефть компаниясе ярдәме белән мөмкин булган. Бүген Азнакайда робот техникасы белән 60 бала шөгыльләнә. Теләүчеләр тагын да күбрәк. Это направление сейчас очень актуально и активно. Бу юнәлеш хәзер бик актуаль һәм актив үсеш ала. Робототехника фәнни техник прогрессның иң мөһим юнәлешләренең берсе. Бүген балалар робот техникасы нигезләрен өйрәнү мөмкинлегенә ия. Ул инженер фикерләвен, төзү һәм программалаштыру күнекмәләрен, һөнәри үз-үзеңне билгеләүне үстерә. Очень важно профессионального самоопределения. Ярышларның нәтиҗәләре буенча урыннар 6 категорияда билгеләнде. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чыгарылыштар шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.